Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта быел Татарстан заводларында 180 мең тонна шикәр комы эшкәртелер дип фаразлана. Игенчеләр татлы тамыр казырга кириште. Хуҗалык җитәкчеләренең төп максаты авылны саклау. Заиковский хуҗалыгыннан безнең репортаж. Кишер аксуында кишер уңганмы быел? Фирдус Салаватуллин җавап бирер. Birinchi ярминкалар узды, нәтиҗәләре нинди? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бу атнада Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына үзенең юлламасын җиткерде. Һава шартлары катлаулы булуга карамастан, республикада үз ихтыяҗларыбызны капларлык уңыш җыеп алынды. Терлекчелекне үстерү юнәлешендә хөкүмәт тарафыннан барлык ярдәмнәр дә күрсәтелә. Нәселле терлек сатып алынамы, югары технологияле комплекслар, терлек азыгы әзерләү үзәкләре төзеләме, барысына да ярдәм күрсәтелә. Эшлим диючеләрнең һәр кайсына да мөмкинлекләр бер төрле. Әмма ул ярдәмнәрдән файдалану гына төрлечә дип белдерде Рөстәм Нургалиулы. Татарстан лидер по производству молока в стране. Важно сохранить набранный темп. В прошлом году мы впервые произвели более 2 миллионов тонн молока. Значимый вклад вносит Кубмарский район, более 400 тонн молока в сутки. Сабинский, Атинский, Балтасинский, где производится более 300 тонн молока ежедневно. Отмечу наши передовые хозяйства. Это АПК, продпрограмма Мамадышского района, сельскохозяйственное предприятие Месайдашева Тукаевского района, а также компания «Августагро». Сегодня мы их пригласили в зал руководителей хозяйств, наших фермеров. Они здесь, я прошу их подняться. Поблагодарим их за их работу. Бекзур Рахматович, спасибо. В настоящее время в Дрожжановском, Зеленодольском, Верхнеуслонском, Ртслободском, Менделеевском, Альметьевском, Лаишском и Пестрищинском районах не реализуется ни одного крупного инвестпроекта. Вот в результате только один Кубмарский район производит молока больше, чем эти 8 районов вместе взятые. Это 140 тысяч тонн в год. Кубмарский район, вам аплодисменты. Наша главная задача – не допустить снижения поголовья. Дорожные карты по его восстановлению и строительству новых животноводческих комплексов приняты нашими агрохолдингами. Министерству сельского хозяйства нужно обеспечить контроль за их выполнением. Республикада бөртеклеләрне соктыру тәмамланды дидек. Әле моның белән генә комбайннарга эш бетә дигән сүз түгел. Бөртеккә соктырыласы кукуруз мәйданнары көтеп тора. Бүген исә шикәр чыгындыры кырларында эш кайный. Татарстанда барлыгы 52 мең гектарда татлы тамыр үстерелгән. Бүгенгә 10 мең гектардан артык мәйданда чыгындыр казылган инде. Уртача уңыш 310 центнер дип хәбәр итә аграр министрлык. Бу районында исә уңыш молрак чыга. Әмма узган елга тизлек белән барып булмый ди комбайнчылар. Яңгыр булмагач туфрак бик нык тыгызланган. Шушы көннәрдә заводта шикәр комы эшкәртергә керешә. Бу районыннан безнең репортаж. Буа районында шикәр чигендерен 9237 гектарда үстергәннәр быел. Шуның 2000 гектарын казып алырга өлгергәннәр дә инде. Кырларында 9 комбайн эшли. Җәй чагыштырма чакыры булганлыктан чигендер казырга да икеләнеп кенә тотынганнар быел. Кыры җәй булганнан соң инде бик шикләнеп кенә тотындык. Авыр. Безнең бит теге артыбызда июль түгел. Артыбызда октябрь, ноябрь. Былтыр инде булды төрле хәлләрдә, бераз калган участокларда булды. Сынга калып убер әйткән, батареяда арткан урыннар булды. Шуңа күрә инде теге бүгенгендә безнең 31 фермер хуҗалыгы, шулар бөтенесе инде безнең алар менә төрле срокларда договорлар заключить итеп куйган. 6 комбайн үзебезнең фермерларыбызда бар, алар менә эшләргә тыналар. Тылымбай авылы янәшәсендәге Чигендер кырында Апас районыннан килгән комбайннар эшли. Комбайннар Акбарс холдингының механик отрядыннан булса да, аларны буа егетләре иярли. Яз тәтсүдә инде без. Язын тәтсүдә аннар уборкада эшлибез, зерновойларны алгат, Чигендер комбайнында утырып эшлибез. Зерновойлар безнең гектар белән МТКда. Гектар буенча 6 гектар эшләдек. Нормально, яхшы Аллага шөкер. Башка елларга шикелләмәде. Башка елларга былтыр
Тоже шол 500 эшләдем инде мин. Быел бераз күбрәк эшләдем гектар буенча. Тоже тегендер дә гектардан түләү гектар буенча бара инде. Считай, суткасына 10-15 гектар эшлибез инде без. Суткасына 30 белән берәбез инде. Бу алалар шикәр шигендерен ярты яздан дымлырак, су баса торган кымлырак басуларга чәчкәннәр. Бу эш әлбәттә чәчү әйләнешенә хилафлык китерми генә эшләнгән. Шуңадыр күрәсең, җәй юқры килүгә карамастан уртача гектарыннан 400 центнер уңыш чыга. Менә бу кырда 500 центнерга җитте диләр. Исегездә булса, 10-нчы елдагы кырылыклардан соң инде безнең күп нәрсә үзгәрде бит. Технология да үзгәрде, глубоко рыхлителләр белән эшләү дә үзгәрде. Удобренияларда инде монда теге максимальный хәзер дөрес иттереп кулланып, максимальный кертәбез инде. Орлыклар да шулай, яхшырлыклар, яхшы силкалар белән чәчелә, количествога эшлибез. Хәзер бит инде безнең фермерларыбыз да, хуҗалыкларыбыз да 100 мең штук кына түгел, 140 мең штук чәчә башладылар. Шуңа күрә бүгенге көнгәге уңыш безне канәгатьләндерә дип әйтеп була. Бүгендә туфракта дым юк дәрәҗәсендә. Шигендере чиста чыкса да, комбайнга җир сөрүче техникаларга эшләүе авыр бүген кырларда. Азимайга да кирәк бит инде, сигендергә дә имшарга булыр өчен, җир имшарызында сәргәндә дә барса яңгыр китә. Калбызның план буенча 65 мең 200 җир эшкәртергә туры килә, шуннан 41 мең эшкәртелде. Безнең 63% тәшкил итә. Җекаты булга карамастан, җирне глубайтабыз, салам белән сәрәләр. Шул лимихларны, адвалларны алыштырып торалар. Бүген эш урында шигендерне тиеп, шикәр эшкәртү заводына заталар. Лабораториядә татлы тамырның шикәрлеген дә тикшереп караганнар. Әлегә ул 16,5% күрсәтә. Белгечләр әйтүенчә, кара көзгә кергән саен шигендернең шикәрлеге артырга тиеш. Завод территориясына 20 мең тонна шигендер чыгарылган. Уже бүгенге көнгә Завод җибәрелдеме, эшли башладымы? завод менә кичә җибәрелде. Но анда теге пусконаладочный вопрослар улсы инде сүздә юк инде. Беренче күләү беренче көннән үк теге максимальный кисә башламый. Но надеемся инде то, что шул көннәрдә максимальный эшли башлый, тагын да күңеллерәк булыр иде, тагын завод эшли башласа, приемкалар инде тагын да артып эшли башлар дип уйлыйбыз инде без. Елына күрә шикәр шигендеренең уңышы да югары, шикәрлеге дә җитәрлек. Мәгълүматларга күз салсак, әлегә ил күләмендә игелгән шикәр шигендере орлыгының 98% чит илнеке. Күптән түгел кабул ителгән чикләүләрдән соң авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты галимнәренә бу өлкәдә шактый эш башкарырга туры киләчәк әле. Соңгы көннәрдәге хәбәрләр аграр тармакта хезмәт куючыларны куандырмый әле. Урак тәмамлану белән ашлык бәяләре түбән тәгәрәде. Хәзер менә авыл хуҗалыгы техникасын хәрәкәткә китерүче төп көч булган дизель ягулыгының бәяләре югары үрмәли. Әле монысы бер хәл. Ил күләмендә нефть эшкәртүче заводларның 7-се бер юлы ремонтка туктаган. Ягулыкка булган дефицит аграрчыларны борчуга сала. Әлеге уңайдан Россиянең авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев Дәүләт Думасына мөрәҗәгать итте. Әгәр ягулыкны экспортка чыгаруны чикләмәсәк, көзге кыр эшләре тукталырга мөмкин диде ул. Хәзер хуҗалык җитәкчеләре дә аптырашта. Шушындый шартларда да хуҗалыкны ничек табышка эшләтергә, төзелешләр алып барырга. Минзәлә районының Заиковский хуҗалыгы Әтрәклә авылында яңа сөтчелек комплексы ача дигәч, әнә шундый сорау тыңга бирмәде. Ел сайын техника паркын яңартып торалар, өстәмә эш урыннары булдырыла. Эшкә килүче гаиләләргә йортларда бирәләр. 10 ел эшләгәч, ул үй гаиләнең үзенә кала. Әлеге мәгълүматтан соң барысында урынга барып, үз күзләребез белән күреп кайтырга булдык. Заиковский хуҗалыгының фермалары менә шундый хәзер. Бетон җәелгән юлларында гына түгел, хәтта кардыларында да бер шырпы кадәр чүп тапмассың. Тәртип капка төбеннән башлана диләр бит. Монда 30 ел хезмәт куйган Илүзә ханым пычрак йырып, чиләк белән сөт ташыган чорларны да хәтерли әле. Аннан соң сөт үткәргеч торбалар урнаштыру үзе бер казаныш булган. Бүген төзелгән яңа сөтчелек комплексы бигрәк уңайлы. Мондый савым залларын телевизордан гына күрә идек дип сөйләде ул безгә. Сыерларга беренче өйрәнергә әле кыенрак иде ки, яңа мондый нене күрмәгәннәр аларда асфальттан йөрергә. Монда сыерлар үрәнделәр инде, үзләре керәләр, чыгалар. Кызлар да алдан авырдыр диде. Кызлар да довольно виш элеккене караганда диделәр. Виш довольны кызлар бөтенсе. Әлеге яңа комплексны төзү өчен хуҗалык 10 ел дәвамында әзерләнә. Башта заманча бозаулар торагы булдыралар, яшь терлекләр өчен фән кушкан уңайлыклар тудырыла. Аннан соң генетиканы яхшырту юнәлешендә селекция эше җайга салына. Нәселле таналар әзерләү өчен бөтен мөмкинлекләре дә бар хәзер. Менә бу яңа комплекска читтән бер генә баштырлыкта сатып алынмаган. Барысы да үзләре тәрбияләгән сыерлар. Төзүне арттан башладык. Башта без балаларны әзерләдек, генетика белән шөгыльләндек 10 ел дәвамында. Комплексны инде без
колхоз методын төзүдүк десек та була. Бу инде күпкә арзанрак качыкты. Безнең бу комплекста төзелештә бүтән үзебезнең специалистлар, механизаторлар, бюджетниклар бүтәнесе катнаштылар. Менә бергәләп, бердәм булып, без 6 ай эчендә кешегә әйткәндә, сөйләгәндә ышанмыйлар. 6 ай эчендә мондый комплекс салып чыгу мөмкин түгел диләр. Бүген яңа сөтчелек комплексын ачу тантанасына Минзәлә районының барлык активы җыелган иде. Район башлыгы Айдар Сәләхов яңа ферма төзелү, яңа эш урыннары ул, авылны саклап калучы төп факторларның берсе дип белдерде. Күбесенең хәзер аңладылар, что авыл бетмәсен өчен именно производство. Шулай бит. Бар икән, акрын-акрын тиргәкләнә. Почти 100 кешегә эш урыны, ана общий авылда инде сезонный. Ул бит һәрберсенең семьясы бар, зарплата достойный. Әле иң үзенчәлеге, иң яхшысы налог 4 миллион НДФЛ түле елына. Бу 1 гектарга 1000 сум дигән сүз, 1000 сум. Хуҗалык көче белән төзелгән бу комплекс киләчәкне күзаллап эшләнгән. Янәшәдәге саву залына бер кергәндә 36 сыер савыла. Димәк, саву залы тагын бер шушындый комплекска хезмәт күрсәтә алачак. Аңарча бәлки нәсел хуҗалыгы дәрәҗәсендә алып куярлар әле. Тана кертәбез 20%, 30% и менә инде быел статус племенного хозяйства аларга исәптә статус алып, тагын читкә дә сатыра. Уже әйтеп китәргә кирәк, клиентлар бар инде, аларга теләүчеләр. Әллә сорыйлармы тана? Сораучылар күп. Заиковский хуҗалыгы бүген 3646 гектар җир эшкәртә. Быелгы корылык нык сынаган үзләрен. Орлыкчылык хуҗалыгы булгач, узган ел әзерләнгән чәчүлек орлыкны да быел сатып бетердек диләр. Заманасы катлаулы булса да, ел саен 3-4 яңа техника алырга тырышалар. Парк тулы техника, тик менә механизаторлар гына азрак икән. Икешәр техникада эшләйбез инде шулай. Әҗер бармы соң икешәр техника? Бар инде, алай зарплата ай сайын бирелеп тора. Менә телефонда гына күрсәтергә дә була дигәндәй зарплатаны күчеп, сырады WhatsApp эшләп тора. Bütün bir telefonda işley. Bizden даже direktörün özünün bölmesi de yok. O telefondan gına işlep oturады degендей. Хезмәтләренә түләү начар түгелдер. Анасыннан берәү дә зарланмады. Әле кирәк кешегә хуҗалык бозавын тирлек азыгында бирә. Өстәмә акча эшләү мөмкинлеге дә бар ди тәҗрибәле машина йөртүчеләр. Тырышабыз инде, акчаны бирәләр менә узган айда инде. Сенажда йөргәндә 100 меңгә якын акча чыккан, хәзер менә Силуста йөргәндә шуда күбрәк бирәбез дип торалар. Менә комплекслар җиткерде. Хуҗабыз әйбәт, яхшы түгел. Аның ярдәмчеләре дә аның сүзләрен тыңлыйлар. Җиренә җиткереп эшләргә тырышабыз инде. Бүтән эшне дә менә хуҗалыкта егетләрдә тырыш, бердәм. Бу кадәр техниканы түзек хәлдә тотарга да кирәк бит әле. Күп җирдә тик торганнарын запас частька куллануларында беләбез. Запас мәсьәләсендә ни проблема юк. Шаллыда безнең аерым Алмаз исемле снабжение эшләй. Аңа шалтыраталар гына бия биреп җибәрә, я барып алабыз шунда. Безнең сәгатендә кайтып җитә Шаллыда запас. 8 сентябрь әтрәкле халкы өчен чын бәйрәмгә әверелде. Хөкүмәт программасы ярдәме белән төзелгән фельдшер-акушерлык бинасын ачтылар. Беренче медицина ярдәме күрсәтү өчен аннан башка булмый авылда. Шундый ук программа нигезендә ачык һавада спорт мәйданчыгы да төзеп куйганнар. Бүген монда район күләмендә ярышлар үткәрергә дә була. Әтрәкле авылында электән айга бер мәртәбә ярминкә үткәрелә торган булган. Бу традиция әле дә саклана. Район үзәгеннән 45 чакрым ераклыкта урнашкан авыл өчен анысы да бик мөһим. Бирегә күрше авыллардан да килеп сату итәләр. Без Мишег авылына килдек монда. Монда инде бу ярминкә дип генә түгел, вообще бер сабан тишекли кабул итеп килдек без моны. Бик күңел итеп ешырылган менә территориясендә йөреп чыккан иде. Шул хәтле күңелле, рәхәтләнеп ял итәргә мөмкин. Бүтән нәрсә дә бар. Ул күңел итеп ешырган, вообще молодец бу. Итәкчегә дип әйтәм. Ярминкәдә ит алучылар да шактый. Авылда яшәп тә итне сатып алучыларны күргәч, бермәл аптырап та каласың. Хәер, кибеттән сөт сатып алуда гадәти күренешкә әйләнеп бара бит инде. Тирлек азыгы да бар инде, ялкау да түгел инде алар нишләптер битеп бара. Аннан инде гел пенсионер булгач теге балалары читтә булгачтын, может кайтып әзерләргә дә аларга кыйнарактыр. Шулай дип уйлыйбыз инде без. Шушылай радик сымак фирмаларны битермәсәләр, авылда яшьләр дә калыр, зарплатасын әйбәт итеп түләгән булсалар, авыл гөрләп торыр. Битерделәр дә, зарплата юк, халык әллә кайларга барып эшли инде.
бик уңайлы түгел инде ул яшьләр өчен. Пенсионерга ярый әле менә шушында килеп итен алабыз. Авылда уңайсызрак инде хәзер пенсиядә яшендәгеләргә. Авыл уртасындагы бу мәйданга элек игътибарда булмаган. Хәзер Сабантуй мәйданында шунда күчергәннәр. Ачык һавада концерт карау мөмкинлеге дә бар халыкка. Гомумән, ярминкәгә сату алу, сәүдә итү урыны дип кенә карау дөрес түгел. Бу үзенә күрә халыкның аралашу урынында булып тора. Бүгенге вакыйгаларның шаһиты булган Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаил Фаттахов үзе дә Әтрәкледә туып үскән егет. Авылдагы һәм хуҗалыктагы үзгәрешләрне ул ныграк чамалый булыр. Бүгінгі көндә аларның мақсатлары 15-16 тоннадан 20 тоннаға хәтлек арттырырга, сөт бәясе юк дип тормыйлар. Чөнки себестоимостлары аз булгачлан, алар бүгінгі көндә рентабельный эшләр инде. Алар инде менә ел сайын безнең авылга дип әйтим, чөнки мин үзем шушы авылдан, шушы авылда көтү терлек карап үскән кеше. Ул вакытта фермада 20ләп ат белән сыерларны ашаталар иде инде, көтәләр иде. Ул вакытта бер сыердан 12-13 литр сөт саусалар тәүлегенә инде, анда бик яхшы күрсәткеч иде. Бүген 30дан ким саусаң, уже рентабельно эшләп булмый. Заиковский хуҗалыгын узак еллар Радик Фаттахов җитәкләде. Хәзер эшне улы Салават белән бергә алып баралар. Төп максатлары хуҗалыкны уңышлы эшләтеп, өстәмә эш урыннары булдыру һәм авылны бетерми саклап калу. Ни дисәң дә, туган авыллары бит. Терлексерек булган җирдә авыл бетмәячәк. Менә шушы программа буенча төзелгән семьяларга эшче кешеләр килеп тора, гаиләләр килә. Без аның шул программа белән төзелгән бүгенге көндә 5-6 йортыбыз тора. Biz инде килгән кешеләрне үзебезгә кабул итәбез, аларны эш белән тәэмин итәбез, аларга зарплата түләйбез. Һәм даже ул гына түгел, 10 ел шушы хуҗалыкта эшләсә, бу иләр үзләренә даже бушлай үзләренә калдырабыз. Әтрәкледә дистәгә якын күчеп килгән шундый гаилә бар. Алар хуҗалык салып биргән йортларыннан да, эш шартларыннан да зарланмый. Бу йортта без 20 елдан артык яшибез инде. Ирем белән өйләнешкәчтен шушы Әтрәкле авылына килеп төпләндек. Ирем минем колхозда, фермада малларны ашату буенча Беларуста эшли. Үзем ашханәдә эшлимен. Әтрәклегә күчеп килергә теләге булган гаиләләрне хуҗалык бүген дә эш һәм торыр урын белән тәэмин итәргә әзер. Килсеннәр генә. Төзелешләр дә яңа эш урыннары булдыру максатыннан алып барыла бит. Смена белән эшләрсен, кызлар һәҗал итеп эшләрсен, даяркаларны чакырабыз тагын. Даяркаларның зарплатары 55-тән 60 меңгә кадәр. Олалар зарплата канәгать, бөтенсә килгән кешегә бөтенсә квартира, илләр готовый. Кирип кенә яшәсә анда. Җитәкчелек тарафыннан мондый сәясәт алып барылганда, Әтрәкле авылына күчеп килүчеләр дә булыр, үз яшьләре дә төпләнеп калыр, авыл бетмәс, яшәрәле. Хәтерләсәгез, узган елларда Буа районы Аксу авылы халкының ничек итеп кишер үстерүе хакында видеоязма күрсәткән идек. Ындырдагы бакчаларын тутырып кишер үстергәнгәме, бу авылны халык телендә Кишер Аксу дип йөртәләр. Авылда үз эшен зуррак күләмдә алып барган фермерлары да шушы кәсепкә тугры калган. Яшелчәчелек белән шөгыльләнәләр. Быел яшелчәләре уңганмы? Үзенчәлекле ел кишер үстерүгә нинди төзәтмәләр керткән? Фирдус Салаватуллин хуҗалыгында әнә шул хакта сөйләштек. Фирдус Салаватуллин 2005 елдан фермерлык эшендә. Хуҗалыкның төп эшчәнлеге яшелчә үстерүдән гыйбарәт. Баштарак мәйданнары аз булса, узган ел 65 гектарда яшелчә үстергәннәр. Быел кәбестә белән суганны утыртмаган фермер 45 гектарда бәрәңге, кызыл чөгендер һәм кишер үстергән. Быел яз матур килгәч, кишергә су сипмәскә дә уйлаганнар. Әмма күрәсең, яз көне ясаган буразналар су сипмәгәч кишер чыгалмыйча торды. Былтыр көздән жаңгырыл булды, ясап калдыра алмадык буразналарына, кишер буразналарын. Аннары су сипкәч кенә чыкты. Менә хәзер инде теге сирәк булганлык белән бик катарланып та китте. Без инде бер кат бу кырны перебирать итеп тә чыктык. Суны сибәргә кирәк булган икән инде. Иртәрәк чыгарга берәр атнага без сыңарак калдык инде. Узган көз яңгырлы булганлыктан буразна ясый алмасалар, быелгысы артык коры. Мондый зур кантарлардан шулай ук буразна ясап булмаячак диләр. Ә булай кишернең уңышыннан зарланмыйлар. 30 центнерлар алабыз инде. Безгә инде ул быел җылчып начар дип әйтмибез. Су сипмәсәк анда алып булмаган булыр яки. Аллага шөкер. Су сиптек.
Әлегә кишерне кул белән алалар. Гәрчә кишер алу комбайннары булса да, эшчеләр нигездә Урта Азиядән килүчеләр. Көндәлек 10-12 тонна кишер алырга өлгерәләр. Харис абый Сериев трактор белән алар өчен кишер күтәртә. Без Фирдус белән хәзер 20 еллап бергә эшлибез инде. Хатыннарга җайлы инде, җиргә җиңгән. Каян изеп уйлап таптык. Бу инде элеккеге техника. Элек калган ниләр. Нишәгән нәрсә аның белән? Элек җиргә эшкәртәләр. Сигендә күтәртәләр, сагрын сигендер. Бу районы Аксу авылы халкында андагы фермерларны да кишер үстерергә өйрәтәсе юк. Бу аларның электән килгән кәсепләре. Элегрәк алар үстергән кишерләрне чит төбәкләрдән тикле килеп ала торган булганнар. Сату мәсьәләсе хәзер ничек хәл ителәсең? Көндәлек малай ташый инде, без бит инде грант белән машина да алдык. Машина белән ташый, склады бар. Ничек гранттан ничек язылган, шул ни белән проект буенча эшләп киләбез. Ну спрос күп быелгы җылына. Кишер чигендер бәрәңгә һәрберсенә дә. Ну бәрәңгә әзрәк төште инде күрәсез. Әле кишер белән чигендер ул бәясенә кишер өчен ярый аларның. Быел бүгенге кишерне 15 сумнан сатабыз. Ул без аны совсем җүн дип әйтмибез. Ну ярый дип әйтәбез инде. Тендерларда катнашып, яшелчәне алар балалар бакчаларына базар бәясеннән бирә алмый әлбәттә. Шуңа да хөкүмәт субсидияләре арттырылса, шат булыр идек ди фермер. Потому что алдагы җылларны 40 мең булды 1 гектарга субсидия. Инде 2 җылдан берле субсидия 1 гектарга 16 мең, 17 мең генә. Ул ул нигә? Рынокка саткан вакытта ярый ул. Без бит инде чип биргә туры килә садикларга, үзебезнең клиентларны, аларны biz аларны поддержать еш хөкүмәттә безнең масны дип әйтәбез инде. Фирдус Салаватуллинның яшелчәчелек белән кәсеп итү өчен бөтен мөмкинлекләре дә бар хәзер. Яшелчә саклау складлары да җитәрлек төзелгән. Иң мөһиме хөкүмәт булышлыгы белән авыл башыннан ук юлга бетон түшәлгән. Склад араларында да пычрак йырып йөрисе юк хәзер. Бар да шөкер итәрлек югыйсә, әмма адәм баласының 1000 казаны буш тормый диюләре хактыр инде ул. Күрше Ялчик белән ике арадагы чакрым ярым юл төзелешенең ярты юлда калуы борчыяларны. Бу рабочий бардашыннан җыри. Һәрберебезгә бөтен авыл халкы белән китәбез инде ул юлны. Нитеп инде проектта тора, планга ашырсалар әйбәт булыр инде. Асфальт кына җәеп чыгарга кирәк. Бик халык белән китәбез. Планга керткәч юлын салырлар анысы. Иң мөһиме һава торышлары уңай булып, фермерга үстергән яшелчәсен югалтуларсыз җыеп алырга язсын. Юкса республикада узган елда бер өлеше басуда утырып калды яшелчәләрнең. Узган тапшыруда шәһәрләрдә традицион көзге ярминкәләр башланачагын хәбәр иткән идек. 9 сентябрь көнне Казанның 14 мәйданчыгында район һәм авыллардан килеп сәүдә иттеләр. Беренче ярминкәдә үк шәһәр халкы 54 миллион сумлык авыл хуҗалыгы товарларын сатып алырга өлгергән. Оештыручылар ярминкәләрдәге бәяләр ваклап сату нукталарына караганда 15%-ка арзанрак куелды дип белдерә. Шимбә ярминкәсендә бәрәңгенең килограммын 18 сумга, кәбестәне 16 һәм суганны 22 сумга саттылар. Киров районында оештырылган сәүдә мәйданчыгына Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Ленар Гарипов та килгән иде. Ассортимент продукции җитәрлек, ите дә бар, сөте дә бар, бәрәңгеләре дә бар, бөтен и кария чәйләре дә куелган. Менә халкыбызга бәйнекендә чәйләр дә чертәләр, менә кисеп куелган пироглар да, чәкчәкләре дә бар. Шуңа күрә бар әйбердә җитәрлек. 9 сентябрьдә менә шушы ярминкәләрне башлап җибәрдек. Бүген нинди вопрослары бар, бүген стартовый день, нинди ассортимент буенча, бәяләр буенча нинди вопрослары бар. Шуңа күрә бу көнне карап бетерәбез дә, и киләсе атнада тагын корректировкалар ясыйбыз әле бүгенгедә. Ассортимент буенча, объем буенча, күләме буенча дигәндә. Ярминкәләр турында ишетми, белми калган булсагыз, бердә борчылмагыз. Алар 23 декабрьгә кадәрле дәвам итәчәк әле. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгызны безгә экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша юллый аласыз. Аралашып, туган җиребездә бәхетле мул яшик.